ветеринарий техникумда имтихан уза. Укытушы бір егітке сұрау бере. Сыйырларға аборт ясыйлар ма? Егет уйлый, 1 сағат, 2 сағат, әмма башына бір нәрсе келмей. Шунда ул сұранып шық кита, бәдрәфкә дип. Коридорга чыккач, дусларынан сорый. Сыйырларга аборт ясыйлармы, белмисезме? Тегеләр берсе бер сүз әйтәлми. Аптырагач инде әбрәкәйгә бара, бәдрәфкә. Анда bir turba üstünde matashып яткан bir сантехникны күрә. Син авылдан түгелме дип сорый шунардан. Әйе, мин авылдан. Әйт әле зинһар, сыйырларга аборт ясыйлармы ди. Теге аптырап тора, карый, күңелсезләнеп бу егеткә әйтә. Менә егет син ләккәнсең ди.